Куличковлар гаиләсендәге җылылыкны бер-берсенә булган ихтирам һәм яратуны сүзсез дә аңларга мөмкин. Елена һәм Максим улларын да үз үрнәкләрендә тәрбияләргә тырышалар. Они все мне помогают, все делают, особенно муж. Он вообще во всем мне помогает, все делает, даже больше он делает, чем я. Даже на кухне. Так тоже бывает. Гаилә башлыгы Максим хәрби хәрәкәтләр ветераны, эш урынында да мактаулы хезмәткәр. Спортның җиңел атлетика төрендә дә зур уңышлары бар. Улларында да спортка карата хөрмәт тәрбияли. Елена радость халыкка социаль хезмәтләр күрсәтү үзәгендә эшли. Ярдәмгә мохтаҗларга булышу аның күңел халәтенә туры килә. Ул әйләнә тирәдәгеләрнең һәрчак бәхетле йөзен күрергә тели. Куличковларның һәр кичтә барысы бергә җыелып башкара торган шөгыльләре дә бар. Фильмнар карыйлар, пазллар җыялар, бергәләп кичке аш әзерлиләр. Артемий, Арсентий, Матвей әниләренең зур ярдәмчеләре. Ә бәхетле гаилә сиренең нәрсәдә булуын алар үзләре белә. В доверии, наверное, да, в уважении к друг другу. К старшему уважению, ну как бы самое главное доверие, наверное. По мелочам не спорим, как бы уступаем друг другу, помогаем во всем. Стараемся сделать вместе. Куличковлар ялларны идә уздырмый, концерт тамашаларга йөрергә яраталар, еш кына табигать кочагына чыгалар. Ә киләсе атнада әлбәттә сайлауга барачаклар. 15 числа будем голосовать за президента. Потому что без этого никак. Это наше будущее. Каждый взрослый человек обязан сделать свой выбор. Хезмәт сөючән һәр җирдә актив Куличковлар ныклы һәм бәхетле гаиләләрнең үрнәге булып тора. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.